Туфанны шиғрияттән, шиғырны туфаннан башка күз алдына китерү мөмкин түгел, ди язучы Гомәр Бәширов. Бүгенге чыгарылышыбызның үзәгендә татар шиғриятын яңа формалар, яңа эчтәлек белән байыткан шагыйрь Хәсән Туфан. Теләсә кайсы әдипнең аның иҗатының үзенчәлеген билгеләгән эчтәлек ягыннан да, образлы фикерләү ягыннан да, стиль ягыннан да аның иҗатының гомумән йөзе каршы булган әсәр була. Һәм кайсыгызның кулы җылы шигыре Хәсән Туфанның менә шундый шигырьләрнең берсе. Һәм әлеге шигырь ул Хәсән Туфанның шактый фаҗигале язмышын тулысынча чагылдыра дисәк тә һич тә ялгышмабыз. Ул язылу вакыты ягыннан Хәсән Туфан тоткынлыктан азат ителеп, гаиләсе янына, хатыны, балалары янына кайтам дип, зур өметләр белән юлга чыгып та, ярты юлда гына хатынының үлгән икәнлеген ишетеп, монда кайтканнан соң аңлашылмаучылыклар белән очрашкан чорда языла. Һәм аның менә шушы күңел кичерише, аның бөтен фаҗигасе әлеге шигырь юлларына салына. Әгәр дә шигырьгә игътибар итәбез икән, беренче строфасында ул «Дөнья мине үзгәртте, еламаска өйрәтте» дип яза башлый. Һәм менә шушы укучыны укый башлауга ук «еламаска өйрәтте» гыйбарәсе үзенә тотып ала. Ни өчен еламаска өйрәнгән ул? Һәм шигырьнең үзе ул ике өлештән тора. Беренче өлешендә менә шушы еламаска өйрәнүнең сәбәпләрен ачыклап килә ул. Гомумән татар поэзиясенә Хәсән Туфан күп планлы, күп мәгънәле язу стилен кайтара дисәк тә ялгышмабыз. Әлеге күп мәгънәле, күп планлы язу стиле ул суфыйчылык поэзиясеннән башланып китә. Ә 20-нче йөз башында аны символист әдипләр яңадан чарлый. Һәм Хәсән Туфан, менә шушы без аны инде әдәби телдә, фән телендә изоп теле дибез, ниндидер образлар артына яшеренеп, үзенең турыдан-туры әйтә алмаган фикрен татар укучысына ул менә шушы алым белән җиткерә. Һәм шигырьнең икенче строфасында ул сугышлардан замана туктап торган арада яраларны ямаштырып ята идем далада дип дәвам итә. Һәм менә шушы сугыш, дала, янәшәлеге шунда ук укучының игътибарын кабат җәлеп итә. Чөнки сугыш һәм дала Бөек Ватан сугышына мөнәсәбәтле янәшә куела алмаган образлар. Ләкин Хәсән Туфанның язу стилендә шундый бер үзенчәлек бар, ә ул аның 20-нче еллар иҗатында ук чарлана. Ул янәшә килә алмаган образларны янәшә кую ярдәмендә яңа мәгънә игълан итә. Һәм бу имажинистик сурәтләүгә барып тоташа үз вакытында 20-нче елларда шактый популяр булган. Һәм Хәсән Туфанның менә бу стиле аның тоткынлык чорында, тоткынлыктан соңгы язылган әсәрләрендә дә дәвам итә. Ләкин ул аны шунсы үзенчәлекле, менә Хәсән Туфанның осталыгы турында сөйли әлеге үзенчәлек. Ул аны имажинистик поэзия кысаларында түгел, ә инде классик поэзия кысаларында файдалана башлый. Һәм изоп теле ярдәмендә сугыш образы аша нәкъ менә үзенең тоткынлыкта үткәргән еллары хакында сөйли. Ләкин еламаска өйрәтте гыйбарәсе Хәсән Туфанның инде тоткынлык фаҗигасы белән генә түгел, ә аңа кадәр кичергән бик күп фаҗигаләрне тергезә. Чөнки Хәсән Туфанның язмышы, әйткәнемчә, шактый фаҗигале һәм шактый сикәлтәле була. Һәм шигырьнең беренче өлешендәге «Дөнья мине үзгәртте, еламаска өйрәтте», сугышлардан замана туктап торган арада яраларны ямаштырып ята идем далада дигән юллар менә шушы фаҗигаләрнең бөтенесен дә тергезә. Һәм шагыйрьнең сүз көченең никадәр зур икәнлеген, көчле икәнлеген күрсәтә. Мин әлбәттә башта аны инде читтән белә идем, татарның бик шагыйре дип иде. Ул бит инде менә 70-нче еллар уртасы, мин мәктәптә укыйм, безнең мине гомумән әдәбиятка, миндә әдәбиятка мәхәббәт уяткан безнең укытучы бар иде. Ул дөрес рус теле һәм әдәбиятыннан укытты. Әле ул безнең әтинең туганнан да, Базыйга абый, исән сау.
Аллаға шүкір. Ул шуның сүзе минем құлағымда менә әле дә ярылып ята. Бүгінгі көндә Татарда ике бөек шагыйрь бар дейді. Ул Хәсән Туфан һәм Сибат Хәким. Исәннәр, исән саулар инде. Мин инде шигырь язып маташа торган малай, шигырьләр язам инде, өйрәнчек шигырьләр. 8 яшеннән шигырьләр яза башладым ишәттер. Һәм миндә шундый теләк уянды, менә аларны күрергә иде, сөйләшергә һәм үземнең язган өйрәнчек, мин аны өйрәнчек дип уйламыйм бит әле. Мин бит рифма, ритм деген капка деген әйберләрне дә белмим. Үзем нәрсә башка килә шуны язып, кәгазьгә төшереп, яшьләнче ялкын журналларына җибәрәм. Аннан хатлар килә инде, зур конверт белән хатлар килә иде. Сезнең әле язганнарыгыз редакция таләпләренә туры килми дип, ачык килгән булмады аңа, чөнки конверт бик зур. Авылга андый зур конверт белән хатлар миңа гына килә һәм шаккаталар иде теге безнең иптәшләр инде анда, бергә укыган малайлар, кызлар. Аннан соң мин аңлап алдым, шигырьне бик чыгарып булмый икән, шуннан кил тапшыру турында, әбиләргә булышу турында хәбәрләр яза башладым. Монда яшь хәбәрчеләр, яшь хәбәрче таныклыгы дигән ялтырау, әле алар әлдә миндә сакланырга тиеш архивта, берничә шундый таныклык килгән иде. Хуш, Хәсән Туфан шигырьләрен укыйм инде, китапханәдә аның китаплары юк иде. Казанга килгәннән соң аның мин 2 томлыгының беренче томы сатылып беткән, икенче томы алып кайттым. Ул вакытта инде миңа 14 яшьләр булгандыр. Һәм шаккаттым мин аның ул шигырьләрнең үзләре гади. Бу бит Хәсән Туфанның соңгы чоры. Аның беренче чорында шигырьләрен шулай ук әллә бик аңлап бетереп булмый. Ул инде теге үзенең заманының авангардисты булган кеше. Анда аның традицион түгел, ритмикасы да, рифмалары да. Ләкин менә бер парадокс, ул өлкәнәйгәч, гомумән традицион язмаган шагыйрьләрне танымый иде. Үзе яшәгәндә, үзе язган кебек язган шигырьләрне танымый иде. Гомумән кабул итми иде. Традицион шигырьгә мөкиббән иде ул. Ул аның, минемчә, сугыш алды елларынан ук башланган. Юкмыш бабай малае дигән балалар өчен поэмасы бар бит аның, гаҗәеп шулай ук. Ул китапны миңа җибәргәннәр чаткы конкурсында җиңгән өчен. Ул юка гына китап инде балалар өчен, ялкыннан, ялкын журналыннан. Мин аңа хат язып җибәрдем Хәсән Туфанга. Менә ул хат билгеле. Анда үземне шигърият мәҗнүне дип атап. Ул әлбәттә җавап язмады. Мин аны аңладым шул вакытта ук. Чөнки аның миндә Муса Җәлилнең 4 томлыгы бар иде тагын. Ансын да ялкыннан җибәрделәр чаткы конкурсында җиңгән өчен. Анда Муса Җәлил аны битәрли. Син инде җавап язмыйсың, мин сиңа ничә хат яздым, син миңа җавап язмыйсың. Мин инде үземне Муса Җәлил белән чагыштырмасам да, мин аңладым, хат язырга ялкаурак кеше икән ул Хәсән Туфан, ул бик вакыты да юктыр дип инде. Шигырь 1956 елда языла. Бу вакытта Хәсән Туфанга 56 яшь була. Һәм 56 ел дәвамында күргән кичергәннәрен Хәсән Туфан, күрәсез, ничә юлга сыйдырып бетерә алган. Һәм шушы сүзләрнең һәрберсе артында ул кичергән фаҗигаләр, ул фаҗигаләр тәэсирендә туган кичерешләр, Хәсән Туфан кичергән авырлыклар тулысынча тергезелә. Ләкин Хәсән Туфан аны шул кадәр тыныч тон белән сөйли. Фаҗигалелек тә юк кебек. Салмак, тыныч интонация белән язып китә. Бу шулай ук Изоп теленең бер чагылышы. Ул менә шушы тыныч, салмак интонация артына яшеренеп, үзенең кичерешләре хакында татар укучысына җиткерә. Һәм шигырьнең икенче өлеше тулысынча хатынының үлеменә мөнәсәбәтле языла. Чөнки Хәсән Туфан әйткәнебезчә 1956 елда азат ителә һәм әле азат ителгәннән соң да ул тиз генә кайтып китә алмый, чөнки авыру чыгу сәбәпле авылны ябалар һәм Хәсән Туфан чыгып китә алмый. Хәсән Туфан яз көне тоткынлыктан азат ителгән Хәсән Туфан Казанга 1956 елның 30 августында гына әйләнеп кайта. Һәм аны каршыларга, аны гомерлек дусты, аны
яңадан менә шушы тоткынлыктан соңгы язмышында аңа шушы авырлыкларны кичерергә ярдәм итүче иҗатташ, дусты Сибгат Хәким каршы ала. Аңа кадәр үк 23 августта Сибгат Хәким Хәсән Туфанны Кабаттан Язучылар союзына алдыртуга ирешә. Казанга килдем мин. Менә хәтерлим, Галиәскәр Камалның 100 еллыгы иде ул вакытта. Камал театры хәзерге Тинчурин театрында. Без үземнең классташ, сыйныфташ дип әйтик инде хәзергечә дустым белән Фәрит исемле күршедә инде. Монда Казанга килгән тип максат минем шулай ук шигырьләрне Сибгат Хәкимгә күрсәтергә, Хәсән Туфаннан җавап булмады инде. Редакцияләргә бирергә, ул вакытта инде мин әйбәт кенә язам. Ул вакытта инде мин чыккан идем, яшенчедә Зөлфәт чыгарды, ялкында инде мин 12 яшьләрдән мисең бастыра башладылар ниһаять. Теге вәзенне белә башладым мин, рифманың нәрсә икәнен, 10-га 9, анда 8-гә җитә һәм башкалар. Театр каршына килеп бастык без. Мин аңа Сибгат Хәкимнең генә кирип чыккан шигырьләрне калдырып. Сибгат Хәким мине танып алды, хатыны белән киләм шигырь белән. Һәм 2 чакырып итеп зәйреп калдырды. Шуннан без театрга кирдек. Менә шунда мине беренче тапкыр бу 70 Галиәскәр Камал 78 елның декабрендә туган. Шул вакытлар инде бу, димәк, 78 елның ахыры я 79 елның башы була тиеш. Фәннур Сафин мине Хәсән Туфан белән таныштырды шунда. Аннан соң университетка килгәч, мин аның өендә беренче тапкыр булдым. Ул мине Чувашстан дип каршылайды. Нишләптер, Чувашиян туганга күрәдер инде. Исем белән түгел. Һәм бер тапкыр мин анда Гази Мурат белән Ләйеп Юранны ертеп бардым. Ул чәй эчкәндә менә зур чынаяктан түгел, кичкенә генә чынаяктан чәй эчәйди. Аны Ләйеп тә шаккатып язып куйган. Минем Хәсән Туфанга багышланган поэманың киришендә дә бар. Әстригән шикләгән бармак белән менә шушылай итеп ватып ашайды ул. Кан басымыннан дип аңлатты инде аны. Кан басымын бастыра икән. Шундай бармакның теге катылыгына ул бик чандыр гәүдәле дип әйтә. Аңарда теге артык ни юк иде. Артык авырлык. Чандыр, җитез. Аннан инде әлбәттә теге өлкән яшьтә булгач салмакланды. Менә без аны университетка чакырдык. Аның 80 яшь тулган көннәрдә университет ректор машинасын бирде. Волга машинасы ул вакытны кара Волга. Мине теге таныш Хәсән Туфанны белә торган кеше буларак, мин һәм минем укытучым, безнең укытучы Хатип Минегулов. Без аны барып алдык бергә. Ул мине каршылады, Чувашстан килгән, Чувашстан дип. Шуннан университетта аңа иҗатына багышланган кичә булды инде. Кызлар җырлады, шигырьләр сөйләнде, үзе утырып катырды да һәм торып басып аңа сүз бергәч, бер генә җөмлә әйтте. Сау булыгыз, мин әле озак яшәрмен. Бик озак еллардан соң да мин сезнең башыгыздан сыйпап китәрмен диде. 2 җөмлә булган икән. Шуннан аны озаттык. Шул булгы белән инде һәм бөтен студентлар чыгып, Казан кичләре җырын җырлап калдылар. Ул әле дә минем күз алдымда тора. Хәсән Туфанны шулай озаттык без. Аннан соң инде ул озак тормады. Бу кыш көне булды, җәй көне инде ул менә шул ярты ел эчендә дип әйтик. Ярты елдан да әзрәк вакыт үткәч, дөньядан китеп барды. Аны зиратка озатуда мин катнаштым шулай ук. Тоткынлыктагы вакыйгалар, еллар, ул анда 16 ел гомерен бирә, шушы авырлыкларны кичерә 16 ел дәвамында. Ул инде аңа күнеккән була күпмедер дәрәҗәдә. Ә монда кайтканнан соң ул яңадан яңа фаҗигалар белән очраша. Яңадан хатынының үлеме хакында белә. Ул көткән гаилә бәхете юклыгына төшенә. Ул киткәндә 3 яшьлек булып калган кызы аны 19 яшьлек кыз булып каршылый. Арада 16 ел гомер үткән була.
16 ел айрым үткән еллар әти белән бала арасына да үз изен сала. Һәм Хәсән Туфанның менә шушы моңа кадәр тоткынлыкка бәйле булган фаҗигаләрне яңадан яңа фаҗигаләр өстәле. Һәм әлеге фаҗиганы күрсәтү өчен ул тагын үзенчәлекле образга мөрәҗәгать итә. Кайттым, бусы алкалары, бусы кабре диделәр. Алка татар поэзиясендә мәхәббәт билгесе буларак саклана. Димәк, ул менә шушы үзенең зур фаҗигасы янәшәсенә тагын бер фаҗига өстәлүе турында сөйли. Һәм шушы үзенең түзеп булмастай халәтен күрсәтү өчен ул вулканнарга керер идем. Шундадыр дисәләр гыйбарәсеннән файдалана. Менә бу янар ут вулкан образы Хәсән Туфан эчендә янган хәсрәт утын җиткерүгә ярдәм итә. Вулканнарга керер идем дигән юллар белән ул үз эчендә кайнаган хәсрәтнең, ул көйдергеч утның аннан да көчлерәк булуын күрсәтә. 84-85-ке чыкканда мин аларның Хәсән Туфанның туган ягына Сергенгә китәргә туры килде. Башлангыч хәрби белем дәресләре укыттым мин Иске Татар Әдәм-Су дигән авылда, Аксубай районының. Менә шунда яшәгәндә инде шунда укытканда Кыйрыклы йолдыз дигән Хәсән Туфанга башланган поэма язган идем. Ул Иске Татар Әдәм-Су ул вакытта шулап тора иде, урта мәктәп. Анда октябрь инкилабына кадәр үк мәдрәсә булган. Алар Хәсән Туфан авылына ерак түгел. Хәсән Туфан башлангыч белемен башта ул әтисенә алган инде. Менә аннан соң анда ул 1 ел укыган була шушы авылда. Шуңа күрә мин теге Хәсән Туфанның эзләренә басып йөргән кысман тыелды инде ул анда Аксубайда. Кармәт якын. Башка булар, бик борынгы җирләр бит инде алар, Болгар дәүләтенең үзәге булган урыннар. Һәм мин шул теге тарих белән бәйләп Хәсән Туфанның иҗатына күз тишереп тормыш юлына, Себерләр анда бик киң колачлы поэма яздым. Аңа бик оңай бәя бирделәр. Әлбәттә, кимчелекләр дә бардыр, ләкин мин аны менә хәзер яшьлек әсәре дип, яшьлек язган әсәр дип үземә бик якын инде ул. Ихлас язылган бик. Хәсән Туфанга чын мәхәббәт белән, Хәсән Туфан иҗатына. Хәсән Туфанның язу стилендәге тагын 2 үзенчәлек чагыла әлеге шигырьдә. Беренчесе, Хәсән Туфан безнең 5 еллы строфага мөрәҗәгать итә. Һәм аның строфасы бу аның икенче шигырь иҗатында бик көчле чагылыш таба. 5 еллы строфада беренче һәм соңгы юллар кабатлана. Һәм бу язу, бу строфа безнең татар поэзиясендә Туфан строфасы дигән исем белән әле дә яши. Бик күп шагыйрьләр аңа мөрәҗәгать итә. Ул традицияне үстереп алып китә татар поэзиясендә. Һәм әлеге язу стиле, әлеге строфа калыбы безнең әлеге шигырьдә дә чагылыш таба. Һәм Хәсән Туфанның тагын бер үзенчәлеге бар. Ул кабатлау алымына еш мөрәҗәгать итә. Ул образларны кабатлый, ул шигырь юлларын кабатлый, ул айрым гыйбарәләрне кабатлый һәм әлеге кабатлаулар аша ул үзенең фикрен тагын да көчәйтә. Һәм менә бу шигырьдә дә ул тагын кабатлауга мөрәҗәгать итә. Беренче строфада ул дөнья мине үзгәртте, еламаска өйрәтте дип кенә әйтә. Соңгы строфада ул аны бирде дөнья кирәкне, еламаска өйрәтте дип кабатлый. Һәм менә шушы бары тик бер генә юлны үзгәртә, бирде дөнья кирәкне. Менә шушы юл аша да ул үзе кичергән фаҗигаләрнең түзеп булмастай авыр икәнлеген һәм аны язмышның никадәр кыйнавын төгәлләштереп куя. Һәм шушы авырлыклардан чыгу юлын эзли. Җылы куллар бу очракта аны аңлаган, аның иҗатын яраткан халык буларак та кабул ителә ала. Якыннары буларак та кабул ителә ала.
кызы буларак та кабул ителә ала. Аның мәгънәсе шактый киң, ләкин нинди генә очракта да Хәсән Туфан үзен аңлаган, үзенең иҗатын яраткан кешеләрне көтә үстерәсендә. Һәм шушы авырлыкларны җиңеп чыгу юлында ул поэзиягә мәхәббәттә таба. Чөнки ул һәр вакыт аның яратып әйткән сүзе була. Әйдәгез, поэзия турында сөйләшик әле, егетләр. Һәм әлеге гыйбарә Хәсән Туфанның гомумән дөньяга карашында, поэзиягә мөнәсәбәтендә, үзенең кеше буларак ичке дөньясында чагылдырып килә. Ул тулысы белән үзенең язмышында шигырь булып яшәгән, шигырь булып җырлаган, шагыйрь булып татар поэзиясендә үз урынын ала һәм бу урын әле дә татар поэзиясендә үзгәрешсез кала.